Халық сонын алушыларны койшан көтерге. Переписчиклар келе, шул укып бетергәч, 15, 16, 17 укыгач, 18 переписчиклар келе. Жон исәптә тагын ничек катнашып була? Иге кешене көтәсегез килмәсә, анда килгәнен теләмәсәгез, үзегез стационар участокка барасыз. Стационар участокның адрес була безнең сайтта. Җавап бирергә теләмәсәгез, бара аласыз сез МФЦга. МФЦда анда безнең быел бу переписта волонтерлар була. 485 кеше безгә алар булышалар. Жон исәптә интернет аша ничек катнашырга мөмкин? Аны өчен сез 15ннән 8 ноябрьгә кадәр интернет порталда кирип үзегез переписной формаларның бөтен сорауларына үзегез җавап бирә аласыз. Татар булып язылу өчен сорауларга ничек дөрес итеп җавап бирергә? Сезгә переписчик переписной листта ничек дип язылган, шулай дип сорау бирә, сез шул сорауга җавап бирәсез. Үзегезне татар дип исәпләсәгез, татар дип әйтәсез, менә мин татар дим. Әйе, сез үзегезне чуаш дип исәплисез, урыс исәплисез, шулай дип җавап бирәсез. Балаларны 14 яшькә кадәр әти-әниләре җавап бирә алар өчен, 14 яшьтән паспорт алып самостоятельно уже сез гражданин, үзегез ничек уйлыйсыз, шулай дип җавап бирәсез. Ничек җавап бирәсез, шулай язабыз. Җавапларны үзгәртергә теләгән очракта ни эшләргә? Интернет порталда эшләсәгез, керәсез дә төзәтәсез. 8 ноябрь хәллек төзәтә аласыз. Ә инде переписчик килеп авыл язып киткән булса, инде сез шалтыратасыз. Переписчик бит ул сезгә кәгазь бирә. Килә ул, сез өйдә булмыйсыз. Ул сезгә кәгазь калдыра. Мин килдем, сез мине көтеп торасыгыз килмәсә, стационар участокка барыгыз ди. Аның адресы безнең сайтта.